Сәлем достар, эфирда шушы кышның соңгы музыкаль коймак китеп барады. Һәм сезнең белән белгеч татар эстрадасының эксперты ролендә мин Булат Бәйрәмов. Бүгенге тапшыруда да мин коллегаларымнан калышмый гына китеп барабыздагы җырчыларга тиешле бәя биреп, музыкаль коймакта аларны тиешле урыннарына утыртырга дип сүз бирәм. Шулай итеп киттек, башлыйбыз. 26 февраль ашыкмаучылар көне булганлыктан, без артистларыбызның холыкларына анализ ясап, алар артык ашыгучылар рәтенә керәләрме, яисә ашыкмый гына, акрын гына җайлап эшләүне хуп күрәләрме, шуны ачыкларбыз. Әйтик, мәсәлән, хит-парадның 15нче урын хуҗасы Чәчкә үзенең халкын 50-50 ди, ягъни артык әкрен дә бик җитез дә түгел мин ди ул. Димәк, халкы түзем. Şanmayım yegit halkına, şuna da özümni yaratan, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesem yarattırır gariza, dilemezsem şavvalın nazır. Sen benim birinci mehabetim tügül, ikinci, üçüncü, belki cidinçidir. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Дорогой, минус үземә хуҗа. Ой, рестораннар бүләкләр, сүзләре балдан да татлырак. Кояшны бүләк итәм дисәң дә, ирекле тормышым яхшырак. Шуңа да үземне яратамын, үземчә яшыйм мин хәзер. Теләсәм яраттырыр гариза, теләмәсәм җавабым әзер. Син минем беренче мәхәббәтем түгел, икенче, өченче, бәлки җиденчелер. Өметләнеп йөрисең артыңнан калмыйча. Прости, дорогой, мин үземә хуҗа. Desem de özüm, sin kilüge matırlanan, sağınan yürek nigedir düzmil. Sinden başka min yaşayamam, şulay da özümne yaratan, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesem yarattırır gariza, dilemezsem cevabım ezir. Sin benim birinci üçüncü, belki cidinçedir. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Прости, дорогой, минус үземә хуҗа. Син минем беренче мәхәббәтем түгел, икенче, üçüncü, belki cidinчедер. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Прости, дорогой, минус үземә хуҗа.
Хит-парадыбызның икенче премьерасын тәкъдим итүче Илмира Нагыймова сабыр, тыныч һәм бик тырыш кыз. Аның ачуын чыгарыр өчен бик нык тырышырга кирәк. Ә менә ачуын чыгарсалар, гомумән 2-3 сәгатькә чыгып качарга кирәк ди. Тормыш иптәше Руслан нәкъ шулай эшли дә икән. 3 сәгатьтән Илмира тынычлана һәм үзен гомумән бер нәрсә булмаган кебек тота ди. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, очыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Лилия Хаснулованың холкына килгәндә, ул бер кайчанда бер адымда артка атламый. Һәр вакыт алга бара. Гел үз максатына ирешә торган кыз. Моннан чыгып нәтиҗә. Лилия Хаснулова һич кенә дә ашыкмаучылар рәтенә керми. Һәм 26 февральне да үз көне дип санамый. Күрәсендер күңел ялаганын, яшьләр кипкән хәзер күзләрдә. Тырышмагыз инде юаталмый, нинди генә җылы сүзләрдә. Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып, читтән күзәтәсең сак кына.
Aytılmışa kalgan sözler bardır. Yaşırıngan hisler yürekte. Durmuş yumgakların sütüler. Yalgızlıkta ağır bigrekte. Güzeldesin sokuna. Min riza barsana birazga bulsa da yanıma sin canım qaytqına. Гүлназ Халикованың исемен йөрәккә чигелгән дип аталган клибы әле узган атнада гына музыкаль каймакта премьера буларак яңгыраса, бу атнада Фортуна аның яклы +2 позиция һәм ул 12нче урында. Үзе әллә ни ашыгырга яратмаса да клибы хит-парадта ашыгып югары күтәрелүне хуп күрә. Yıldızlı tünlerim minsizden Sıradım yıldızının yaktısın Yalvardım köklerge dik jirde Tabaldım canımın yartısın Bir nazga bir hiske direnip Yaşarge ömürler birilgen Canımın yartısı sindiyip İsmin yürekке şigilgen Korkutmay salkını kışlarının Көңелім мәңгілік ясыман Миннен де бәхетлі бір кем юк Янымда ғар вақыт син булсаң Бір назға бір хиске түрініп Яшәрге ғөмірләр бирілген Жанымның яртысы сен дейіп Исемің йөрәккә шигелген Сөю белән тулган һәр көнем Һәр мизгелем назлы кадерле Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт Биргән өчен яшәү бәхете Бер назга бер хискә төренеп Яшәргә гөмерләр бирелгән Җанымның яртысы сен диеп Исемең йөрәккә шигелгән Әйтелмәгән әле сөюләрем дип хисләнеп җырлаучы Илдар Әхмәтов холкы белән сабыр, гадел җырчы. Бар нәрсәне дә ул акылын эшкә җигеп, артык кабаланмый гына эшләргә ярата. Артык ашыгучыларны, ашыктыручыларны яратмыйм. Бигрәк тә иртән балаларны бакчага илткәндә, соңга калабыз дип минем пассажирлар кабалана башлый икән, минем нервы уйный башлый инде дип чын дөресен әйтте дә бирде Илдар. Günde gelen senin yollarına Uzganыңны senin kütəmin Alında şol barı görüp gine Yarı bitsin yarı bütənin Eytilmegen әлі süyülerin Eytirge de belki duymamın Uzlarında şolay gıtmirlerin Sağınudan seni duymamın Sağınudan seni duymamın Eytilmegen әлі süyülerin Eytirge de belki duymamın Uzlarında şolay gıtmirlerin Sağınudan seni duymamın Eytilmegen әлі süyülerin Жеңіл болмаса да түзуі Еш
Eştim sina kirek tügelime Erine tensin kilmi kungeline Eytilmegen elim siyulerim Eytirgene belki kıymamın Uzlarında şulay gündürlerim Sağınudan siye duymamın Eytilmegen elim siyulerim Eytirgene belki kıymamın Uzlarında şulay gündürlerim Sağınudan siye duymamın Bir talığın jırdan ikincisine tuqtalabız. Hem biri de Alina Safiyulina. Aşık mavşılar kini ol menim kin tugil deyip qırt kesti. Manga dalil bulup, anın нәрсә уйлый, шуны эшли торган гадәтен әйтергә була. Өр-яңадан башлыйк әле дейсең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. 15 апрель. Пирамида. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияләрен тапшыру тантанасы. Масштаблы телевизион шоу бүтән татар эстрадасын бер сәхнәдә җыячак. Кил, күр. Рәхәтләнеп ял итәргә татарча Солянкага кил. Ришат Фазлиәхмәтов, Илдар Әхмәтов, Закир Шахбан, Артур Марат, Иркә, Әлфинә Әзгамова, Илмира Нагыймова, Илмира Сөләйманова, Ландыш, Алсу Әбелханова, Ләйсән Гыймаева һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 2 март Яршалыш Сара Садыкова мәдәният йорты. 3 март Әлмәт Нефтче мәдәният йорты. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Фирдус Темаев 5 ел зур сәхнәдә. Популяр хитлары белән ул Казанны дер селкетә. 1, 2, 3, 4, 8 март. Уникс белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Алина Ахметшина харизмалы кайнар кеше. Ул гел үз дигәненә ирешә. Бер урында гына тик кенә утырырга яратмый. Җибегән кешеләр дә аның ачуын чыгара. Үз-үзен белгәннән бирле ул гел каядыр ашыга икән. Хәзерге минутларда да кайдадыр ашыга җыенадыр мөгаен. Ә без әллә ни ашыкмый гына гадәти ритмда аның җырына тукталыйк. Күзләреңә шымыртай кара күзләр, шымыртай кара күзләргә гашык булмый кем төсә. Шымыр кара күзләреңнән бер үбеп алырга, янган йөрәк янсын бие бутларында янырга. Шымыр кара күзләреңнән бер үбеп алырга, янган йөрәк янсын бие бутларында янырга.
Gözünden gözlerimni alalım. Gözlerinden nur bürküle eytir sizler davalmayım. Şımır qara gözlerinden ahmir öpüp alırga. Yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Şımır qara gözlerinden ahmir öpüp alırga. Yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Gözüm var sana eytir sözüm. Şımırt gözlerini kursam kıyılıp düşemizim. Şımırt qara gözlerinden ahmir öpüp alırga. Yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Şımırt qara gözlerinden ahmir öpüp alırga. Yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Elmira Süleymanova da o'zin tinish xulqli jurchilar rətinə kirdi. Meni shiğrimdan shiğaru bik avırdı. Hatta sahne ortunda boshqalar qobalanib bir shilsalar da ol o'zin qo'lda tuta bilar. Onun menim yozim sen ekan deb atalgan jiri bu atnada 8-chi bosqichda. Çeşlerime bağlı büttü yaz ile biz kavuşkanlar günlerde yaz idi. Devge bülek şeşekler beylemleri başlarımın şu şağı eğlengenleri. Devge bülek şeşekler beylemleri başlarımın şu şağı eğlengenleri. Taşı sular kağadılıkın Qaytarıp yarlarına Qaytardın meni mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Siz geldip sayrı kuşlar dallarda Paralap sayrar şini tuğanalarda Biz birge biz şuna yaptı tanlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge bit şuna yaptı damlarda Yaratabız şuna mattur yazlarda Taşı sular kağadılıkın Qaytarıp yarlarına Qaytardın meni mehebet Behteli yazılarıma Дамир Зиннатуллин 26 февраль минем күнде. Ул гүмән ашыгырга яратмый икән. Әкрен генә җайлап эшләүгә ни җитә дип. Әлбәттә, кайчак эшлисе эшне гел сузып йөрим дә, терәлгәч ашыгып эшләп атам. Но алай эшләү миңа бер дә ошамый ди ул. Яратасына килә, яратыр яр булганга. Күңелемә сайрар кашылар, сандугачлар куныганга. Кышлар сайры ездере, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Кышлар сайры ездере, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Күңелләр
Tırar talına Холқы белән сангвиник булган Регина Тимербулатова әкрен кешеләрне гомумән яратмый. Алынкы-салынкы гына йөреп, атларгамы, юкмы дип озак уйлап, ничек эшлим икән, туктале торып торсын, иртәгә эшләрмен дип, ашыкмаучыларны кулыннан тотып, ашыктырасы килә минем дип үзенең холкын белдерде. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә йөрер дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең алалмасын. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмасын. Бер карасаң күзләремә, күзләрең алалмасын. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмасын. Күзләремә кара әле, сөйтера түгелеп. Берәүне дә яратамам, сине яраткан кебек. Бер карасаң күзләремә, күзләрең алалмасын. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмасын. Бер карасаң күзләремә, күзләрең алалмасын. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмасын. Эзләмәдән, күзләмәдә миндәйне таба алмассың. Дөньяда берәү генә мин, яратмый кала алмассың. Интроверт Дилия Ахметшина 5-нче урында. Ышанмаган кешеләр янында ул шундый икән. Аблай ул үзен гел тыныч тотарга, кабаланмаска тырыша. Шуңа кешеләр дә аның турында Дилия белән җайлы, җиңел, үзеннән үзең тынычлана башлыйсың ди. Әлбәттә, сәхнәдәш коллегаларыннан мондый югары бәяләмә алу бу инде зур күрсәткеч булып санала. Төн буена сине уйлап яттым, искә алып йөргән чакларны. Тик нигәдер хәзер сине түгел, кышан башка ярларны. Сине уйлап яным, утларда мин
Шулай итеп, хөрмәтле телевизор караучылар, популяр җырчыларны барлап, аларның холык фигыльләрен ачыклап, ашыгучылар категориясенә керәләрме яисә 26 февраль ашыкмаучылар көнен үз итәләрме икәнен тикшерә-тикшерә 4нче урынга да тукталдык. Биредә бер туган Ганиуллиналар. Аларның барысында холыклары төрле. Кайсыдыр ашыктыра, ашыга, кайсыдыр сабыр булырга куша икән. Эшләренең киңәшләре, серләренең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлары матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Музыкаль коймакның бронзасы хит-парадның иң яшь башкаручысы Лия Шамсинада. Аның дусларыма җыры яшьләр арасында шактый популяр. Алга таба анализ ясап карасак, 1-2 атнадан бу җыр абсолют хит та булып куяр минемчә. Ярар, фараз кылу миңа бигү килешеп бетми. Шуңа бары тик фактлар белән генә эш итик һәм клипны карыйк. Дуслары белән яшәү ямлы, дуслары белән күңелле, дуслары белән аралашу озын айта гомерне. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Йолдыз, ай нурыдай балкыйсыз, бу тормышта чын кешесез, шуңа җиңел атлыйсыз. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Эшуйны кулыгызда, сау сәләмәт яшәгез дип, гөл чәчәм яллагызга. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнмәс сөю, миннән сезгә теләкләр.
Бинаристның характері хылқы турында сөйлесәң не була дип сүз башлыйсы килә. Чөнки аның килеп китсәң не була дип аталган җыры бу атнада музыкаль каймакта икенче урында. Афәрин, ә менә хылкына килсәк, ул үзен әкрен ашыгучылар рәтенә кертә икән. Kızakla gözlerine Karap durasın ikiler Dizlerimde sulaşımını Kabattıyasın ikiler Ni ulu kadar ikili bitlersin Gidip gitsen ni bulam Kaynar kışağım Bağlı kabat tutsam ni bulam Dersin gidip gitsen iyi bula Kaynar kuşağım bağlı Baba tutsam iyi bula Şunamsın deli giyemedi Bıra surelerine Siyayı yanla basadi Gülüm yuvanlardı Şulay bir Niye gülü karar Gidip gitsen iyi bula Kaynar kuşağım bağlı Baba tutsam iyi bula Niye gülü karar Gidip gitsen iyi bula Kaynar kuşağım bağlı Baba tutsam iyi bula Узган гомер жәл булмый дип җырлаучы Гөлдәния Хайруллина бар эшне дә җай белән озакка сузмый, артык ашыкмый гына эшләргә ярата. Һәм үзен дә ул хылкы белән гади статистик нормаль кешеләр рәтенә кертә. Димәк, 26 февральдә аның көне түгел. Ләкин бүгенге көн хит-парадыбызда аныкы, чөнки Гөлдәния Хайруллина җыры бүген абсолют хит. Күпме yollar inde berge utirgen Yazının suyu şeşekleri Şimeşlerge eğlengen Gönül suda yoga ağam Biraz kala tuğtalay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönül suda yoga ağam Biraz kala tuğtalay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Tırmışta türlüsü bola Parasını kürdük Tek bir vakit ikimizde Yatlarga sır vermedik Gönül suda yoga ağam Biraz kala tuğtalay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönül suda yoga ağam Biraz kala tuğtalay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Менә шулай дуслар, ашыкмаучылар көнен без ашыгып кына булса да бәйрәм итеп, музыкаль каймак хит парадының иң популяр җырчыларын барладык. Бүгенге бурычымны сезнең алдыгызда мин үтәдем. Барчагызның да көннәре якты, күңелләре тыныч, тормышлары бәхетле булсын диеп, мин Булат Бәйрәмов сезнең белән сау буллашам. Сау булыгыз.